Зей үзәк дәваханәсенең бала тотыру бүлегендә 2020 елда районда теркәлгән 100-нче сабыйны тантаналы төстә өйгә озату чарасы булды. Норасыйның таасырга 100 ел тулган көннәрдә районыбызда быел 100-нче бала булып тууы игътибарга лаек. Шәһәрдәшләребез Патыймат һәм Мөхтәр Багаевлар гаиләсендә кыз бала Патыймат туды. Кыз әлеге гаиләдә беренче сабый, аның әти-әниләре икесе дә табиблар. Сертификат, дочь. Это вам документ. И калифр под номером 100. Район башлыгы Патыймат тууының Зей тарихына кирип калуын горурлык хисаплап билгеләп үтте. Шунысы игътибарга лаек. Зейдә узган атнада беренче мәртәбә 14 бала якты дөньяга килде. Спасибо большое, настроение, конечно, очень хорошее. Кызыбызның сау сәламәт булып үсүен телибез. Медицина хезмәткәрләре буларак, сәламәтлекнең мөһим булуын бөтен тирәнлеге белән аңлыйбыз, ди Мөхтәр Багаев. Багаевлар гаиләсен бу тантаналы вакыйга белән котларга Зей районы башлыгы Разиф Кәримов шәхсән үзе килде. Ул әлеге гаиләгә Таисырга 100 ел медален, баланың 100-нче номерлы туу турындагы таныклыгын һәм истәлекле бүләкләр тапшырды.